Татарстанда фермерчылар sütni сатып алу бәяләренең түбән булуына зарлана. Ваклап сату бәясе югары, әмма сатып алучылар ире агрохолдинглар ак алтынны башка бәяләрдән ала. Ни өчен сөтчелек белән шөгыльләнүдә крем чыгымны капламый? Әлеге сорауга җавапны хәбәрчебез ачыклады. Фермер Ленар Латыпов һәр кичне үз биләмәләрен барлап чыга. Сыерларыма күз тимәсен, сөтне көннән-көн күбрәк бирәләр ди. Булар беренче партиялар, самый акыллылар булдылар. Самый акыллылар булдылар. Бу хуҗалыкта һәр сыер көнгә 6 тапкыр сауыла. Махсус җайланма сыерның савырга әзер булуын үзе ачыклый. Төгәл вакыты юк, әмма нәтиҗәсе әйбәт. Тәүлеккә 3 тоннага кадәр сөт алырга мөмкинлек бирә. Сыерлар тыкымлы, шуңа сөтләре дә куйы. Бөтен процесс автоматлаштырылган, әмма күздән ычкындырырга ярамый, сак булырга кирәк. Югыйсә киресенчә, өстәмә чыгым булырга мөмкин. Өстәвенә сатып алу бәясе дә бик түбән. Сатып алу бәясе ул һәр вакыт түбән дәрәҗәдә. Без һәр вакыт аларга бәйле. Җитештерү чыгымнары күп, әмма табыш аз. Бездән сатып алучылар байый, әлбәттә, гарләндерә. Татарстан ярдәм итсә дә, барыбер күңел риза түгел. Биредә сөтнең литрын 32 сумнан сатып алалар. Бу әле норма булып санала. Татарстанның кайбер районнарында, әйтик Чүпрәледә 22 сумнан да азрак. Фермерлар мондый математика белән канәгать түгел. Цены на молоко от чего зависит? От рынка, сбыта. Сөтнең бәясе гомуми сату базарына бәйле. Базар шартларында кызганычка каршы намуслы булу җитенкерәми. Өчсез бәядән сатып алган сөт кибет киштәләренә җиткәнче 2 яки 3 тапкыр кыйммәтләнә. Бәяләр кую мәсьәләсе һәр вакыт актуаль иде. Хәзер вәзгыять кайбер хуҗалыкларда җитди кискенләште. Фермерлар өчен сөт җитештерү табышлы түгел. Аның каравы ул киштәләрдә кыйммәт. Без кулланучылар бәяләренең динамикасын анализладык. Әгәр 1 ел элек өлешчә эшкәртелгән сөтне 48 сумга, ә тулысынча эшкәртелгән сөтне 73 сумга сатып алырга мөмкин булса, хәзер ул 62 һәм 86 сум. Кулланучыга бәя артты, ә фермерлар өчен юк. В тех муниципальных районах, где главы муниципальных районах, зная Ихтыяж һәм икътисади шартларны исәпкә алып, эшли белгән район башлыклары проблемаларны чишү өчен юллар эзли. Мәсәлән, крестьян-фермер хуҗалыгы пайчы буларак катнашкан сөт эшкәртү буенча кулланучылар кооперативлары булдыра. Татарстанда сатып алу бәясе 27 сум, узган елга караганда кыйммәтрәк. Март ахыры апрель башында үзгәрешләр 5-7% тәшкил итте. Гомумән алганда 8 ай нәтиҗәләре буенча сатып алу бәясе узган ел дәрәҗәсенә карата үзгәрде. Шуңа күрә сатып алу бәяләре шул килеш калыр һәм тиздән уңай үсеш булыр дип фаразлыйбыз. Фермерлар әйтүенчә, әлеге мәсьәләне базар турыдан-туры дәүләт контролендә булса гына хәл итеп була. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тикшерүне башлады. Кайбер районнарда проблема юк диярлек. Решение принято, там... Мамадыш районы һәм Биектау буенча карарлар кабул ителде. Ягъни бу мәсьәлә шишелде. Чүпрәле районы буенча әлегә сөт 24 сум. Алга таба бу бәяне арттыру өчен чаралар күреләчәк. Әлбәттә, дәүләт программаларда катнашырга берни дә комачаламый. Без аларны кооператив рәвешендә яклый алабыз. Әмма Чүпрәле районында сөт сыйфаты буенча да проблема бар. Бу мәсьәләне без федераль монополиягә каршы хезмәт белән бергә хәл итәбез. Татарстанның сөт базары конкурентлыкка сәләтле. Өстәвенә быел сөт сату күләме дә артты. Республика планнан алда бара. Киләчәктә кече хуҗалыклар күрсәткече дә югары булырга тиеш. Без перекупщиков цена на самом деле была еще ниже, потому что основная задача перекупщиков небольшие объемы собрать. Учсыз алып кыйммәткә сатучылар булмаса, сөтнең бәясе табышлы булыр иде. Әмма җитештерүче сыйфатны арттырырга һәм сөт сатуның нәтиҗәле ысулларын булдырырга тиеш. Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматларына караганда, сөт сату ил күләмендә арткан. Татарстан башка төбәкләр белән чагыштырганда югары урында. Фермерлар бу табышта да чагылыр дип өметләнә. Барлык мәсьәләләр кыш җиткәнче хәл ителергә тиеш. Мөршидә Җихан, Айнур Вәлиәхмәтов, Альберт Сафиуллин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.